Зур кыйынлыклар улы даңга илтә, дип әйтә Вальтер Скоттның Айвенга романы геройы. Чыгарылышыбыз мөгаллимнәр, тәрбиячеләр һәм укучыларның тормышында барлыкка килгән кыйынлыкларга багышлана. Хәзерге вазгыять чикләүләреннән нинди чыгу юллары бар? Бүген бу хакта сүз алып барырбыз. Исәнмесез, эфирда билем дөньясы. Алдагы минутларда. Озак көтеп алынган очрашу балалар бакчалары сабыйларын үз изоляция режимыннан соң ничек кабул итә? Бишлегә тапшыру. Чыгарылыш сыйныф укучылары бердәм дәүләт имтиханына әзерлекнең нинди усулларын куллана? БДИга чиста куллар һәм фақат изге ният белән мәгариф өлкәсе интернет дөньясын нәрсә белән шаккаттырган? Россия кечкенә адымнар белән әкрен генә чикләү чараларын киметә башлый. Татарстанда исә үз-үзеңне изоляцияләүдән чыгуның үз планы һәм чикләү чараларын киметүнең бер пункты балалар бакчаларын ачу. Илебездә үз-үзеңне изоляцияләү режимы игълан ителгәч тә мәктәпкәчә белем бирү йортлары тулысынча диярлек ябылды. Бары тик дежур төркемнәр генә үз эшен дәвам итте. Махсус төркемнәргә изоляция вакытында хезмәт куючы әти-әниләрнең, табибларның, полиция һәм сәнәгать предприятиеләре хезмәткәрләренең балалары гына йөрде. Балалар бакчаларына кире кабул итү билгеле бер шартларны үтәүне таләп итте. Алар нидән гыйбарәт һәм ничек үтәлә? Бу хакта Гөлфия Гывайдуллина сюжетында. Здравствуйте. Давайте обработаем ваши ручки. Идем, Катюша. Обработаем ваши ручки. Как ваши дела? Хорошо, спасибо. Давай, Катюш, температуру проверим. 36,2. Балалар бакчалары сабыйларны яңадан кабул итүгә бик җитди әзерләнгән. Кирүгә үк температура үлчәү, кулларны дезинфекцияләү, кәефләрне сораштыру. Озак вакытлы үз-үзеңне изоляцияләүдән соң әти-әниләр өчен бу процедуралар аерым ышаныч истәп тора. В садике предусмотрены все меры предосторожности. Садикта бүтән куркынычсызлык чаралары каралган. Кирүгә үк кулларны дезинфекцияләү өчен антисептик урнашкан. Әти-әниләр маска белән генә керә ала. Һәр көн балаларның температурасын үлчиләр. Иң ашаганы садикка баланы кабат кабул итәр алдыннан биредә үк кичә медосмотр уздырдылар. Махсус сабылар өчен педиатр чакыртып, ул сабыларның үпкәләрен тыңлап, тәннәрен тикшереп, температураларын үлчәп китте. Шуннан соң безгә балалар бакчасына йөрергә мөмкинлек бирә торган белешмә тапшырдылар. Казанның 99-нчы номерлы бакчасы 150-гә якын баланы кабул итте. Барлыгы биредә 540 бала исәпләнә. Әти-әниләр бакчалар кабат ачыла дигән яңалыкны зур сөенеч белән кабул иткән. Сабыйлар биредә урамга чыга, дуслары белән аралаша ала, ә урамда исә иммунитет та көч җыя, нык була диялар. Кабул иткәндә, чөнки беренчедән баланың үзенә дә инде балалар бакчасында әйбәтрәк. Чөнки монда урамда да йөрергә, өйдә яту гына түгел, иммунитет тапшыруны өйдә ятып бит инде ул кими дигән кебек. Монда инде алар урамда йөрсәләр һәм дуслары үзенең үз яшьтәшләре белән булу инде әйбәтрәк. Безнең белән битнарга бик күңелле түгел, тем более эшләгәч тә аның белән уйнап та булмый. Шуңа күрә бик шатланып кабул итте инде бу хәбәрне. 99-нчы балалар бакчасы үз изоляция вакытында да эшен туктатмаган. Тирә-яндагы эшләүче әти-әниләрнең балаларын кабул итүче дежур бакча булып торган. Барысы 2 төркем эшләде шушы бер ай эчендә. 2 төркемдә 4 тәрбияче эшләде, 2 кеше тәрбияче эшләде, 1 повар, 1 кухонный работник и 1 медсестра, шулай ук дежурный администратор. Без берничә кеше генә эшләдек, барлык тәрбиячеләрне, барлык сотрудникларны привлекать итмәдек, и күбесе барысы да алар самоизоляциядә утырдылар. Казанда үткәрелгән сораштыру буенча 12 май көнне балалар бакчаларына әти-әниләр 24 мең сабыйны алып барырга планлаштырган. Бакчаларга кабул итү механизмын җайга салуда республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы ярдәм итте. Бакчага бару өчен инфекцияле авырулар белән контактта булмау турындагы белешмәне дистанцион рәвештә алып була. Аның өчен телефон аша участок педиатрына, поликлиника регистратурасына яисә колл-центрга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бу кешеләр белән контактларны киметү максатыннан булдырылды. Шулай ук бакчага баланы озатуга да җитди карарга киңәш ителә. 12 майдан безнең балалар бакчалары эшли башлый. 10-нчы анда дежур төркемнәр эшлидер. 12 баладан артык булмаган хәзерге вакытта аларның саны артачак. Шуңа күрә әби бабайларга, әти-әниләргә килгән вакытта маска белән килергә балаларны озатканда
иртә белән килгәч балаларны каршы алалар маска белән, аларны тикшерәләр, температурасын үлчиләр. Балалар вазгыять яхшырганчыга кадәр үз төркемнәрендә генә булачак һәм урамда да үз мәйданчыкларында гына уйнаячак. Күмәк чаралар әлегә тыела. Чыгарылыш төркемнәр өчен бәйрәмдә әти-әниләрсез генә узар дип планлаштырыла. Коронавирус пандемиясенә дә карамастан, мәгариф өлкәсе үзенең төп бурычларының берсен чыгарылыш сыйныф укучыларын дәүләт аттестациясенә әзерләүне туктатмады. 9-нчы сыйныф укучыларының сайлап алу буенча 2 имтихан тапшырудан азат ителүләре турында инде хәбәр ителгән иде. Хәзер исә 2 мәҗбүри фәннән имтиханнарны бетерү турында да фикер алышалар. Әмма укучылар барыбер йомгаклау аттестациясенә әзерләнүне дәвам итәләр. 9-нчы сыйныф укучылары белән мәсьәлә әле бик үк кискен түгел, ә менә 11-нчы сыйныфлар өчен әлеге тема аеруча актуаль һәм әһәмиятле. Бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыруның ысуллары, даталары билгесез, ләкин шуңа да карамастан чыгарылыш сыйныф укучылары китаплардан аерылмыйча 11 ел эчендә үтелгәннәрне кабатлый, искә төшерә, өстәмә материалларны үзләштерергә тырыша. Аларга бу катлаулы эштә мөгаллимнәре ярдәмгә килә, дистанцион рәвештә әлбәттә. Әлеге солның кызыклы һәм файдалы мизгелләре дә барлыкка килгән инде. 2-нче лицей интернатында чыгарылыш сыйныф укучыларын дәүләт имтиханнарына ничек әзерлиләр? Мәрсилә Искәндәрова белеште. Без Казанның 2-нче номерлы интернет лицейында коридорлар укучылар тавышы белән чыңлап тормаса да, бүгенге көндә дистанцион рәвештә укытучылар белән тыгыз элемтәдә ЕГЭга әзерләнү бара. Быел ЕГЭлар ничек үтәр икән? Соңгы кыңгыраулар булырмы? Без бүген биредә шулар турында белештек. Лицей тынып калган. Укытучылар һәм укучылар өйләрендә онлайн режимда гына шөгыльләнәләр. Авылда бердәм дәүләт имтиханнары да көтелә. Әмма дистанцион уку форматы ЕГЭларга әзерләнүгә артык зыян салмады. Укучыларның белемен тикшерү күз уңында тотыла. Атнасына 2 тапкыр, 2 яки 3 тапкыр балалар өйләрендә үз белемнәрен генә кулланып, пробный ЕГЭларын язып, билгеле бер вакытта үз эшләрен укытучыларга җибәрәләр. Шуны карап инде без аларның әзерлекләрен тикшереп барабыз инде, карап барабыз. Әзерләнергә әле вакыт күп, чөнки 11-нче сыйныфлар өчен имтиханнарны үткәрү 8-нче июньнән соңрак вакытка күчереләчәк дип хәбәр иттеләр. Ә быел югары уку йортына керергә теләмәүчеләр еллык билгеләре нигезендә аттестат алырга һәм имтиханнарны тапшырмаска да мөмкин икән. 9-нчы сыйныф укучылары өчен исә мәҗбүри имтиханнарны бөтенләй гамәлдән чыгару планлаштырыла. Йомгаклау билгесен еллык уку нәтиҗәләренә карап кына куячаклар. Минемчә, балалар укытучының балалар белән туп-туры аралашу мөнәсәбәтен интернет алыштыра алмый. Бераз эффективлык ягыннан төште минемчә. Һәм мөмкинчелекләр булса, ЕГЭнең алдында балаларны җыеп бергә монда укытып алырга мөмкинчелек чыкса, без аны ул мөмкинчелекне кулланырга телибез. Лицей бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнүгә өстәмә итеп, Казан укытучылары онлайн дип аталган яңа проект башлап җибәргән. Аның төп максаты барлык республикадагы укучыларга һәм укытучыларга белемнәрен арттыруга тагын да ярдәм итү. Бу безнең идея. Без Казан укытучыларын туплап, җыелып, онлайн рәвештә җыелып, уйладык, шундый безнең выпускникларга, 11-нче класста укыган укучыларга һәм дә инде аларга гына түгел, бүтән укытучыларга ярдәм буларак шундый вебинарлар оештырабыз. Ул инде безнең хәзер 3-нче атна бара һәм планда безнең ЕГЭга кадәр үк аны алып барырга. Һәр көнне атнада 5 төрле предметтан безнең вебинарлар чыга. Ул инде математика профиль, рус теле, биология, физика һәм обществознание. Әлеге проект кысаларында 11-нче сыйныф укучылары өйдә вакытларын бушка сарыф итми, мөмкин кадәр күбрәк мәгълүмат тупларга, белемнәрен арттырырга омтылалар. Учителя уделяют очень много времени. Укытучылар безне имтиханнарга әзерләү өчен бик күп вакыт сарыф итәләр. Өстәмә дәресләр дә барлыкка килде. Бу безгә бик нык ярдәм итә, бик күп мәгълүмат бирәләр.
Моннан тыш, үзебездә төрле сайтлар кулланабыз. Кайчагында кызыклы вебинарлар да була. Шулай ук безгә ярдәм итү максатыннан лицей чыгарылыш сыйныф укучылары белән онлайн очрашулар үткәрә. Алар үз тәҗрибәләре белән уртаклашалар. 2019-2020 елда Татарстан Республикасы буенча 9 сыйныфны 37,143, 11 сыйныфны 16,207 укучы тәмамлый. Шуны да искәртеп үтик. Имтихан кампаниясе бердәм срокларда Роспотребнадзор таләпләре нигезендә санитар гигиена режимына туры киләчәк. Аудиториядә укучылар саны кимәячәк, биналарда дезинфекция үткәреләчәк. Бердәм дәүләт имтиханнарына фақат изге ният һәм чиста куллар белән агымдагы елда дәүләт имтиханнары бик күңелле үтәр ахры. Һәр хәлдә шулай планлаштырыла. Үзе баручы атнада интернет дөньясында мәгариф өлкәсе безнең кәефләрне ничек күтәрде? Сез яратып белгергән рубрикада. Нияз Рахман. Сәлем дуслар, үз изоляция тамам һәм без үз үзебезне саклауга күчәбез. Кызык тәнәфес рубрикасында ереккә чыгучы халыкны сак булырга чакыра. Ләкин интернет челтәрендә безне шаккаттыруыгызны дәвам итегез. Мисалны Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановтан алырга була. Ул үзенең Instagram битендә эш хакында гына түгел, хәтта балаларга да урын бирә. Соңгы язмаларына күз салсак, анда Сәйдә Мөхәммәтҗанова җырлавы җиңү көне алдыннан балаларның бабайлары хакында горурланып сөйләүләрен куйды. Президент үзенең укытучылары хакында да онытмый. Менә бит беренче укытучысын ул 75 яшьлек юбилее белән котлап, кечкенә чактагы фотосында куя. Сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң күркәм кеше икәнсез. Әлбәттә, мәктәп укучылары өчен быел төп сорау ул бердәм дәүләт имтиханнары булырмы? Әлегә түгел карар юк, ләкин Россия Дәүләт Думасында бу хакта сөйләшүләр бара инде. Берәүләр онлайн уку мәктәп укучылары арасында белем дәрәҗәсендә төрле булырга мөмкин дип фаразлый. Икенчеләр исә имтиханнар булган чиракта балаларның ничек утырту турында борчыла. Карар кабул ителгән чиракта мәктәп укучыларының белемнәрен генә түгел, хәтта температураларын да үлчәп кертергә җыйналар. Чё? Да как здоровье? Ә менә чыгарылыш кичәләре быел бөтенләй булмаска да мөмкин, чөнки халык күпләп җыелу кебек масса күләм чаралар тыелган. Чыгарылыш укучылары өчен бу әлбәттә күңелсез яңалык. Ничек инде алар бу бәйрәмнән колак кага? Ә балалар, матур киемнәр һәм лимузиннар булмаса, нишләрләр? Әмниятләр киресенчә сөенәчәк кенә минемчә. Мәктәп каршында бер истәлекле фото һәм чыгымнар юк дигән сүз. Рэп-группа Black and Black. Йоу! Йоу, всем привет, это Black and Black. Больше добра, сегодня выпускной. Дай бит. Школа, 100 школ. Бу вазгиятның үз геройлары да барлыкка килде. Үз изоляция вакытында татар дөньясын Шәрәпҗан белән танышты. Танылган юморист Рамил Шәрәпов күн сайын яңа серия төшереп, үз язылучыларын сөендерә. Иртәнге сәгать 10-да Шәрәпҗан маҗаралары белән танышырга мөмкин. Нишләп кенә бетмәде ул вакыт аралыгында? Хәтта менә улы белән хәзер балалар бакчасына йөрергә җыена. Сәбәбен дә тапкан бит Шәрәпҗан. Мин малай белән садикка йөрим. Ашаталар. Добавкасын бирәләр, тихий часта җыклаталар. Кеше көлдермә инде, кем кертсен син анда? Хатын, не волновайся. Мин малайның аниматоры булып барам. Шанмыйсыңмы? Оле, хоп! Мин Шәрәпҗан паук за тарелку кашки развеселит всех вокруг. Менә шундый геройлар булганда барлык коронавируслар да онытыла. Сезнең дә шундый сәләт бар икән, видео язмаларыгызны безгә дә җибәрегез. Бүгенгә менә шулар, очрашырбыз. Сездән кызыклы язмалар, темалар һәм видеолар көтеп калабыз. Социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызга сылтамаларны экранда күрә аласыз. Мөгаллимнәр сезгә ишекләрне ача, алга таба сез үзегез атлыйсыз. Кытай халык әйтеме белем бирүнең төп асылын билгели һәм моңа өстәп әйтерлек сүзләр артык кебек. Барлык чыгарылыш сыйныф укучыларына зур уңышлар һәм тырышлык теләп калабыз. Ә мөгаллимнәргә сабырлык һәм зирәклек.